Идел буе дәүләт физик культура, спорт һәм туризм университеты олимпия чемпионнары туризм, халыкка көндәлек хезмәт күрсәтү белгечләре әзерләү белән бергә этно-мәдәни хәзинәне дә барлады. Бу хакта Татаринформ мәгълүмат агентлыгында узган матбугат очрашуында хәбәр ителде. Бүген югары уку йортында иҗат аша тынычлык һәм бердәмлеккә дип аталган регион-ара фестивальнең гала концерты була. Әлеге фестиваль бәйге рәвешендә үткәрелмәсә дә онлайн рәвештә сайлап алу этабы булган. Этно-мәдәни шул исәптән халыкның халык авыз иҗатын чагылдырган фестиваль быел беренче генә уздырыла. Киләчәктә дә ел саен оештырырбыз дип белдерде Идел буе дәүләт физик культура, спорт һәм туризм университеты ректоры вазифаларын башкаручы Рафис Борханов. Студент чагы бик матур чак, бик теге бөтен нәрсә белән дә шөгыльләнәсе килә, бөтен нәрсәне беләсе килә. Әлбәттә, безнең студентлар киләчәктә алар физкультура укытучылары булачак, алар тренерлар булачак, алар балаларны тәрбияләячәк. Һәрберсенә тормыш юлында берничә йөз бала очраячак. Һәм алар ул балаларга да менә шушы без әйткән әйберләр аркылы патриотизм, үз торган илне, үз торган төбәгеңне, үз торган үзең торган районыңны, үзең эшләгән мәктәпне, үзең эшләгән һәрбер җирне менә шулай мактап, балаларга аңлатып, әгәр дә без һәрберебез үз эшләгән эшебездә хәтта бер 10-15 баланы тәрбияләсәк, безнең ил элеккечә ул мәсьәләдә нык булачак.